Җир шары турында Рамайдан сорарга кирәк әле. Рамай, әле кайчан гына кыш иде. Менә яз да җитте. Дустым, безнең планетабыз Җир. Ул Кояш тирәли әйләнә. Ел фасылларының алышынуы шуңа бәйле. Планетабыз әйләнеп, Кояшка әле бер, әле икенче ягы белән борыла. Җир шарының яктылык төшкән ягында көн, ә төшмәгән ягында төн була. Безнең планетада су бик күп. Космостан ул зәңгәр булып күренә икән. Менә бу безнең Җир шары. Моннан карап күреп була, зәңгәр төс, ягъни су өслеге, җир өслегеннән артыграк. Димәк, Рамай, безнең планетаны Җир дип түгел, су дип атасаң да булыр иде. Әйеме? Әйе шул, Фәхри дустым. Бар тереклеккә дә кирәк су табигый байлык ул. Хайваннар һәм үсемлекләр сусыз яши алмый ул. Суны бөҗәкләр дә эчә, урманнар да, кырлар да. Сусыз хәтта эшли алмый завод, фабрикаларда. Дусларым, суга сакчыл караш кирәк. Әйләнә-тирәне саклыйк. Су кирәк булмаганда артык агызып тормыйк, исраф итмик. Сау булыгыз! Хушыгыз!